театрның үзенең атмосферасы. Аны аңлатып та булмый. Сәхнәдә басып торсам, менә спектакль булмаса да, менә декорация юк. Әмма ләкин син аны менә тәм белән сизәсең. Әнә шулай театр дөньясына чумып, шушы мөхит белән сихерләнеп эшләвенә инде ширек гасыр. Хәер, студент чакларындагы рольләрен дә санасаң, 30 елга туладыр. 870 кеше утыра. Син нәрсәдер эшлисең, хәрәкәтне, алар менә суламыйча карап утыралар. Син аларның әйбәт уйнасаң инде. Начар уйнасаң инде, алар инде башлый инде, телефоннары төшә башлый, кемдер телефонга карый башлый. Аны син сизәсең. Әйбәт барса, менә тып-тын. Син пауза эшләп куясың, менә алар тып-тын утыра. Суламыйлар. Әтисе Зөфәр заманында Камал театрының автобус йөртүчесе була. Әнисе бухгалтер. Шундай гадәте бар, мин аны бик яраткандан кичкенә чакта. Менә кара телевизорга, менә синең яшьтәге малайлар, кызлар. Менә кара, әнә пианино уйныйлар, кара. Ә син нәрсә? Дневникта икләр, эшләр, син нәрсә инде, ни? Менә шундый ачуым килә иде, мин үземдә менә эчемдән әйтә идем, мин алардан ким түгел, малайлар, кызлардан. Укырга кергәч, нинди артист буласың инде син? Теге гадәте бар бит инде. Шуннан соң инде шул премьералардан, менә бу премьера. Ул инде ни? Дус кызларны алып килә иде. Отырып, менә булай карап утыра иде. Тормышында иң зур эз калдырган кешеләрнең берсе әнисе, икенчесе Наил Ибраһимов була. Ул булганчык 1990 елларда урамнан кайтып кермәгән малайны сәнгатькә кертеп җибәрә. Пантомима дөньясы белән таныштыра. Шул чакларда Казанда бик каты бит, шул менә хәрәкәт күтәрелде. Пантомима, клоунада, монда фестивальләр уздырды. Мин монда еш кына чыгышлар ясадым, беренче урыннар алдым, алар бит әле урыннар белән. Шунда менә шул чорның бит инде йолдызлары, шул лицедейлар име, теге Полуниннар, алар белән таныш идем. Әмма ләкин ул вакытта мин теге артист булам дип уйламаган идем. Ул минем өчен бер хобби. Армиягә киткәнче заводта эретеп ябыштыручы булып та эшләп ала ул. Хезмәт иткәндә Радик Бариевка Наил Ибраһимовтан хат килә. Марсель Сәлимҗанов белән Фәрит Бикшәнтәевнең эксперименталь курс ачуы турында хәбәр ителә анда. Май аенда армиядан кайттым, шуннан соң инде менә әзерләнә башладым. Анда татарча белергә кирәкме икән? Наил, нишләми әйтәм, татарча белмим бит. Ярар инде ни. Анда аның өчен алмыйлар. Анда теге сәләтең булса алалар дип инде. Бу курста укый башлагач, Марсель абый әйтте инде, менә сиңа 1 ел татарча өйрәнсәң, сөйләп китсәң була, булмаса юк инде. Шулай итеп 1 ел бик каты тырышырга туры килде, татарча укырга. Камал театрының кече сәхнәсендә төнге 11-12ләргә кадәр шөгыльләнәләр. Укыганда ук 3 диплом спектакле чыгаралар. Алар белән конкурсларда да җиңү яулыйлар әле. Хәзер без монда 7 эшлибез, 6 малай, 1 кыз. Менә шул без 7 инде бу театрның фанатлары. Без аларның бу шул 7 кешенең, алар нормаль кешеләр түгел. Барысына сез үзегез беләсездер. Ул сәхнәдән дә күрдә, тормыштан да. Мин аларны барысын да яратам. Радикны мин имтихан биргән вакыттан хәтерлим. Чөнки Радик барыбыздан да сораша иде, барыбыз белән дә кызыксына иде. Ул гел кызыксынучан шундый кеше. Шуңа күрә Радик укыганда ук безне сәхнә хәрәкәтенә өйрәтә башлады. Иртәнге разминкалар дип аталайбыз, көне буе театрда була идек, кече залда. Аны Радик алып бара иде. Шуңа күрә без укыганда ук Радик Бариевтан өйрәнеп укыдык. Чөнки Радик безнең гел бер нәрсә уйлап табарга ярата. Әгәр дә гастрольгә барганда, менә шушы бригадада Радик Бариев була икән, син Оренбургка барасыңмы 18 сәгать, Уфага барасыңмы 12 сәгать, хәтта 24 сәгатьлек сәфәргә чыгасыңмы? Күңелсез булмый. Радик Бариев Мәдәният һәм сәнгать университетының 1-нче курсын төгәлләгәннән соң китәргә була. Бу хакта укытучысы Фәрит Бикшәнтәевка кереп әйтә. Фәрит абый менә шундук бер кичкенә генә роль куйды. Ул чакта Ромео и Джульетта дигән спектакльне куя иде. Кичкенә генә роль бирдем дә, Петр роле. Шунда кереп киттем. Шуның белән ул мине ничектер менә алдап, мине театрда калдырып, миңа бик зур рәхмәтлемен. Анда мин уйнаганмындыр, миңа бик каты кул чапканнардыр инде. Шул менә премьерлас мин аңладым, монда бу минем җирем. Бу хәтта үзенең туена да бармады.
Чыннан да. Бу бердән бер уникаль вакыйга. Артист спектакль дип үзенең туена килмәде. Ул көненә бер мәртәбә театрга килсә, миңа кермичә калмый. Һәм обязательно бер проблема күтәрә. Обязательно бер проблема әйтә ул миңа. Менә кара, сугы бата, радио цехны сугы бата, утны сугы бата, тамашачыны сугы бата, бөтенсен сугы, әйдәгез хәл итегез дип. Менә шуның өчен сиңа бик зур рәхмәт, Радик. Син ярдәмче дә минем. Мин сиңа таяна алам. Ышанығыз, бұл құтышқыш хота. Флорелаға шундый хот yazsam ба. Алмаштырған кімдір менің хотны? Беренче зур роле Лопе де Веганың биюче әсәреннән Вандалина. Ул ролен хәзер дә сагынып сөйли. Радик Бариев җанландырган образлар төрлелеге белән аерылып тора. Персонажлары кызыклы. Гафу итегез, хөрмәтлем. Мин аптырап калдым бит әле. Сезне монда шыратырмын дип һич тә көтмәгән идем. Мольерның Дон Жуан, Антон Чеховның Өч сеңел кебек классик әсәрләрендә уйнау бәхете дә тәти яңа. Җирән шишәм белән Кара Чәсудагы хан, Кара Шикмәндәге көтүче рольләре белән күп кенә бәйгеләрдә җиңәләр. Радик Бариев татар сәнгатен үстерү өчен Тукай премиясе иясе. Миндә андый бар иде. Менә бу рольне яратмыйм мин. Бар иде. Менә бунда уйнарга яратмыйм мин, менә нәрсәле менә. Әле синең ролең булып, сиңа роль биреп, син аны яратмыйсың. Труппада барыбер була, шундай кемдер күбрәк уйный, кемдер азрак уйный, кемдер бөтенләй дип уйнамый дип әйтергә була. Алар өчен ул бик зур фаҗига. Ә син роль булып та син әле конфетләнеп, мин яратмыйм. Мен хәзер менә аңлый башладым, менә сыңарады. Бәлки роль начар түгелдер. Син начардыр ул рольдә. Теләсә кайсы ролен җиренә җиткереп башкара, сәхнәдә яши ул. Радик Бариев әйтүенчә, тыныч, ваемсыз кеше артист була алмый. Аның режиссер булып китү тарихы да халкына битараф булмавы театр өчен борчылуына бәйле. Бер вакыт кайбер чакырылган режиссерлардан канәгать булмыйча, Фәрит Бикчәнтәевкә керә. Әйдә, син куеп кара дигән тәкъдим ишетә. Салават Юзеев алып килде пьеса, менә шул дачники дигән. От күршеләре ел. Куркыта. Мен инде әйе дидем дә, хәзер үзем куркам. Искәндәр Хайруллин әйтәм. Искәндәр әйтәм. Менә шундый хәл әйтәм. Хәзер бит инде әйттем. Ләктем бит нәрсә? Әйтәм, әйдә куябыз. Юк, мен куймыйм, Искәндәр әйтә. Син анда үзең маташ иде. Әйтәм, әйдә инде икәү куябыз. Әйтәм, икәү. Мин куркам, синең белән булай итеп тотынышып әйтеп утырырбыз, әйтәм залда. Аннан соң балалар өчен көчтүкле уен әкиятен куя, соңрак сөясеңме сөймисеңме пьесасына алына. Әле алай гына да түгел. Хәзер ул күп кенә артистларның иҗат кичәләрендә, фестивальләрдә, зур чараларда режиссер. Яңа гасыр каналында барган Рәхәт яшибез ситкомын куючы да ул. Мин китәм. Ай, молодец, кызым, молодец. Кая китәсең? Аның холкына тынгысызлык хас. Хөршидә белән Мөршидә образларында тамашачылар яхшы белә. Заманында Радик Бариев Фәрит Бикчәнтәев белән берлектә 2 курста укытып чыгара. Тынычлыкны гаиләсендә таба ул. Хатыны Лилия белән бер кыз, бер малай үстерәләр, оныкларына 5 яшь. Анык бөтенләй рәхәт. Алар киләләр кунакка, кайтып китәләр, шундый рәхәт. Радик Бариев төрле яктан килгән, булдыра торган шәхес. Шулай да иң беренче чиратта ул артист. Үз йөзе, үз тамашачысы булган Татарстанның халык артисты. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.